Газиз Кашапов, жан жарақаты. Өйдәге тынлыкны бозып, кыңгырау шалтырады. Шик юк, шит кеше иде бу. Ник дисәң, тирә күрше таныш белешнең һәммәсенә мәгълүм, өйдә яшь бала бар. Аның куркып уянуы мөмкин. Заман шалатып, кызыл дермантин белән тышланган ишек башта сызык кына, аннары тупсалары кайрылырдай булып ачылды. Фәрзи Камалов баскыч мәйданчыгында торучы, салынкы гәүдәле, такыр башлы, олыгая башлаган ир кешене күрде. Я, кертәсеңме, юкмы, Фәрзетдин, әллә танымаскамы исәп? Мондый дорфалыкны көтмәгән Фәрзи бераз аптырабрак торса да, олы яшьтәге кешене бусага төбендә бастырып тоту килешмәс дигән шикелле тыныч булырга тырышып, ләкин бераз калтыранганрак тавыш белән әйтте. Ишек ачык бит, керегез, син керегез, Назим абый. Көтелмәгән кунак түргә узды, бөтен сиртмәләрен шыгырдатып диванга утырды. Фәрзи Камалов эшеннән бүленгәне өчен микән, йөзендәге канәгатьсезлек билгеләрен яшермичә, диван янәшәсендәге ярым түгәрәк креслога сеңде. Тынлыкны кунак керә башлаганнан бирле кухня янындагы ишек авызында торган хуҗабикә Фәрзи Камаловның хәләл җефете Гөлбану бозарга булды. Нинди җилләр ташлады соң сезне, Назим абый, бу якларга? Кайтышыгызмы, китешегезме дигәндәй. Соң, без бит Иракта яши торган кешеләр булсак та, Татарстанныкылар, ата-бабаларыбыз шушы яклардан Ирак сәфәргә безне дә алып чыгып киткәннәр. Аннан соң, сездән якында гына Зәй каласында минем хатынның, Фәрдәнә апагызның бер туган энесе яшәп ята. Бер керәшен кызына өйләнгән иде, менә дигән фатирын шул Зәйгә алыштырды. Синең аны күргәнең бар бугай? Белмим шул, бәлки бардыр. Әллә бер гомер, әллә юк дигәндәй, энем Фәрзетдин, бу якларны күреп кайтыйм дидем әле. Мин озакка түгел, трансагентствога барып, билет юллармын да, автобус булса, Зәйгә китеп барырмын дигән идем. Соңгарак калынган, чират җитәрлек түгел бүген. Фәрзи Камалов булай балтасы суга төшкән кеше сыман утырырга ярамаганын, бу хәлнең әдәпсезлек икәнен бик яхшы белсә дә, ачылып китә алмады. Ничек утырса, шулай кала бирде. Ярый әле, аның хатыны Гөлбану ачык, киң күңелле иде, сораштыра башлады. Ул арада чәй дә өлгерде, плита өстендә нәрсәдер чыжылдап-пыжылдарга тотынды. Фәрзи Камаловка сәбәп кирәк иде. Ул, шушы форсаттан файдаланып, теге якка, үз бүлмәсенә чыгып китте. Өстәл янындагы урындыгына утырды, ике кулы белән башын кысып тотты. Әйе, ул чактан бирле нәкъ 10 ел вакыт узып киткән. Тик Фәрзи Камалов өчен әлеге 10 ел кимендә бер гомергә тиң иде. Фәрзинең политехника институтын бетереп эшкә килгән ае иде. Бер көнне аларны заводның партия комитетына чакырдылар. Ул барып кергәндә Василий Васильевич бүлмәсендә 15ләп кеше утыра иде. Фәрзи трактор заводына 17 яшеннән килеп, инде байтак еллар шунда эшләгәнлектән, аларның күбесен таныды. Һәммәсе белән бер юлы исәнләшеп, стена буйлата тезеп куелган зәңгәрсу материал белән төпләнгән йомшак урындыкларның берсенә урнашты. Василий Васильевич ашыкмыйча гына кайдандыр чит илләрнең берсеннән алып кайткан трубкасын кабызды. Фәрзи аның уң кулындагы бармакларына, дөресрәге тырнакларына игътибар итте. Алар каралып, кытыршыланып торалар иде. Василий Васильевич сугыш елларында 14 яшьлек малай, әтисе урынына станокка басып эшли башлаган, мастер, аннары цех начальнигы булган кеше. Хәзер 7нче ел инде трактор заводы коммунистларының башлыгы. Иптәшләр, коммунист иптәшләр, диде ул, безгә гаять әһәмиятле эш йөкләнә. Ирактагы дус илгә барып, андагы трактор заводын торгызышырга, эшче столар әзерләшергә, ягъни берничә ел анда яшәргә тәкъдим ителә. Башта ук әйтәм, гаиләләрне алып барырга рөхсәт юк, андагы хәлләрне үзегез беләсез. Җыелыштагылар җанланып китте. Һәркем күршесе белән сөйләшеп, үзенә күрә киңәш алды. Фәрзи исә Назим абыйсына карады. Күр син аны, ишетмәгәнгә салышып утыра. Югыйсә, үзе партком члены бит, ник бер сүз әйтсен? Менә ул авыр гына торып басты. Мин, иптәшләр, бара алмыйм. Кичә хатын белән сөйләшкән, киңәшкән идек, тик ул бит авырый,
Операциягә кермәкче булыбрак тора. Үпкәсендәге каратап зурая башлаган. Партия комитеты секретаренең куе кашлары куак астыннан кинәт чыккан куян төсле сикереп алды. Кичә сез, Назим Баширович, бу хакта бер сүз әйтмәгән идегез. Что же, ярый, сезнең урынга бүтән берәр иптәшне табарбыз. Мине языгыз, мин барам, диде Фәрзи Камалов урыныннан торып. Ут эчендә янган илгә барулары җиңел булмады. Ләкин анысы берни түгел икән әле. Фәрзиләр эшлисе завод хәрабәләрдән гыйбарәт булып чыкты. Бер үк вакытта бомбалар төшеп шартлаган корпусларны торгызырга һәм ачык һавада диярлек урнаштырылган цехларда эшләргә туры килде. Тик берәү дә сукранмады. Тугандаш илләрдән килгән эшчеләр кыстаусыз нисез өмәләргә чыктылар, завод мәйданын чистарттылар, яңа корпуслар кордылар, кешеләрне өйрәттеләр. Баштагы мәлне бары тик тәрҗемәче аркылы гына аралашкан кешеләр бер-ике ай арасында 2-3 телне бергә кушып сөйләшә, аңлаша башладылар. Көннәр уза торды. Илдән сирәк булса да хәбәрләр килгәләде. Шундый көннәрнең берсе Фәрзи Камалов өчен аеруча шатлыклы хәбәр китерде. Аның 4 кило ярымлы пәһлеван улы туган. Гадәттәге сменадан кайткач та укыды ул хатны. Тагын бер кат укырмын әле дип өстәл өстендә калдырды да төзелешкә китте. Хатның гына түгел, Фәрзи торган йортның да көле күккә очасын кем белгән соң аның. Эш белән мавыгып, алар үзләренә куркыныч янаганны соңгы минутта гына күрделәр. Өстән бүксәләренә үлем тиягән кара козгыннар кадалып төшә иде инде. Яшеренер урыннары ерак. Шуңа күрә Фәрзи Камалов белән Василий Васильевич әле генә үзләре аралап алган ташлар ышыгына яттылар. Котышкыч шартлау яңгырады. Янартаудан актарылгандай утлы шарлар тагын әллә нәрсәләр ява башлады. Хәрабәләр астында күмелеп калган Василий Васильевич белән Фәрзи Камаловны сәгать ярымнан соң гына казып ала алдылар. Бер ел булды дигәндә, аларны туган илгә, трактор заводының медсанчастенә, ягъни шифаханәгә кайтарып салдылар. 2 тамчы су кебек бер-берсенә охшаган көннәр, атналар, айлар уза торды. Бер көнне Василий Васильевич Дунаевны дөм сукыр килеш өенә илтеп куйдылар. Ул пенсиягә чыкты. Фәрзи Камалов өчен аеруча авыр көннәр башланды. Май бәйрәме алдыннан аны Мәскәүгә атаклы галим Бурденко исемендәге нейрохирургия институтының клиникасына чакырган кәгазь килеп төште. Үч иткәндәй, бәйрәм көннәрендә Фәрзинең булай да кыл өстендә торган гомере бөтенләй өзелер дәрәҗәгә җитте. Күптән түгел генә 30-ның өске ягына чыккан ир кеше коры сөяккә калды, кечерәйде, күзләре төпкә батты. Шуның өстенә контузия иянәге Фәрзине яшәү белән үлем арасындагы тар басмадан җибәрмәде. 2 май көнне аның хәле аеруча кыенлашты. Бу юлы хәтта күп кешенең газапларын кичергән күргән олы яшьтәге врач, бүлек мөдире шифаханәнең баш врачына әйтте. Бу егет ни авыр хәлдә булмасын, кара кигән иреннәрен тешли-тешли канатып бетергән Фәрзи бүлек мөдиренең сүзләрен аермачык аңлады. Хәле чак кына җиңеләйгән бер мизгелне көтеп алды да теш арасыннан кысып чыгарды. Врёш. Төштән соң палатадагы авырулар йоклаган чакта Фәрзи янына Назим абыйсы килде. Хәле мөшкел авырулар янына кереп бер вакытта да тыелмый иде. Фәрзинең контузия иянәге котырынганнан соң ни үле, ни тере хәлдә яткан чагы иде. Саулыкмы, Фәрзетдин энем? Назимның әлеге сүзләре ком шүлендә суга сусап егылган кешедән эчәсең килмиме дип сорау белән бер иде. Ару әле. Син, Фәрзетдин энем, гаепләмә инде, еш кереп булмый яныңа, вакыт җитми. Шактый гына сөйләшмичә утырдылар. Бераздан Фәрзи хәлсезлектән күзләрен йомып яткан килеш: Назим абый, син мине Мәскәүгә. Назим йоклап яткан авыруларга карап алды. Аннары Фәрзинең одеялын төзәткәндәй итте. Сестралар бара дигәннәр иде бит. Мин баш врач белән сөйләшермен. Фәрзи калтыранган иреннәрен бер кавым тешләп торды. Аның күз кабаклары ябык, ләкин күз алмаларының селкенгәләве сизелә иде. Ират, алай-булай апкайтырга. Назим абыйсы тагын дәшмичә генә карап торды. Аның бөтен карашы
Фәрзи соңгы сәгатьләрен яши дигән сыман кызганулы иде. Шулай да ул Фәрзинең тумбочкадагы кәгазьләрен алды. Билетны кайгыртырмын диде. Авыру, рәхмәт дигән шикелле, хәлсез кулы белән аның кулына урынып алды. Ләкин Фәрзи иртә шатланган икән. Икенче көнне кичке якта хатыны Гөлбану килгәч аңлады ул ялгышканлыгын. Назим абыйсы шәфкать туташы белән Фәрзи өчен генә билетка заказ биргән булып чыкты. Гөлбану балаларын җидият күршеләренә калдырып, Мәскәүгә ирен озатырга китте. Аннан бирле байтак сулар акты. Җир өстенә чәчәкләрнең хуш исләрен бөркегән 9 яз килде дә үтеп китте. Фәрзи әкренләп тормышка кайтты. Егыла тора кайтты, ләкин теш тырнагы белән ябышып кайтты. Үзенең яшисенә, терелеп аякка басачагына ышанышы ярдәм иттеме? Врачларның армый-талмый көрәшүеме? Я булмаса, туган якларында мунчага агач тагарак куеп, май аенда җыелган үләннәр суында ятуларыдырмы? Хәзер инде тәгаен генә әйтүе кыен. Берничә елдан ул үзенә яраклы эш тә тапты. Шуны җигелеп тарта башлады. Аягына ныгытып басканын сизгәч тә, хатыны Гөлбану белән балаларын ияртеп, туган якларындагы атаклы Чаллыга, КамАЗга кайтып төпләнде. Бүлмәсендәге эш өстәле янында ике куллап шигәләрен кысып утырган Фәрзи Камалов инде ничә кат уйлап та җавап таба алмаган уйларыннан айнып китте. Теге якта кунак чынлап та аны көтеп утыра бит. Тик тән җәрәхәте төзәлсә дә, җан җәрәхәте төзәлмиде бит халык. Дөрес ахрысы. Кем белә, бәлки, узган мәгънәсез эшләре өчен газап чигә торгандыр. Фәрзи Камалов салмак кына урыныннан торды да, барлык үпкәләрен җиңеп, абыйсы янына атлады.